Біз күннің башка яңалыкларына күчәбез. Алар да җиңүгә өмет итә. Татарстандагы йортларны капиталь төзекләндерү программасының законлылыгын бүген Конституция судында тикшерделәр. Казанда яшәүче Любовь Емельяновна ремонт үткәрү тәртибе республиканың төп кануннарына каршы килә дип саный. Эш шунда ки, ул үзе яшәгән 1964 елда төзелгән йортта чын ремонтның әле 2040 елда гына булачагын белеп ала. Түрәләргә мөрәҗәгать итә, нәтиҗәсе булмый. Ахыр чиктә Татарстан Конституция судына килә. Мәхкәмә кемне яклады? Айзат Шаймарданов. Я показываю, что фундамента нет. Видите, вот это разве фундамент? Любовь Емельяновна яшәгән йорт бу ул бар яктан таушалган ди, нигезе дә юк, подъезд тәрәзәләре искергән дип саный ханым. Здесь дыры сами заделывали. Окна вот видите какие. Мы их теперь годами так и не моем. Бүтән бәхәсә менә шушы Гагарин урамындагы 73 ай йорты тирәсендә башлана. Ул 1964 елда салынган, 2007 елда бирдә капиталь ремонт эшләре эшләнә. Ләкин судка килүчеләр моның белән ризалашмый, бары тик өлешчә генә төзекләндерү эшләре башкарылган дип саный. Любовь Емельяновнага бу йортта капиталь төзекләндерүнең тагын әле 2040 елда гына үткәреләчәген әйтәләр. Моның белән килешә алмыйча, ул һәм шушы йортта яшәүче Алсу Галиева Татарстанның Конституция судына барып җитте. Судьялар һәм хакимият вәкилләренә ул йортта кичекмәстән капиталь ремонт кирәклеген дәлилләргә тырышты. Дом не выдержит этого срока. Бу вакытка кадәр йорт яши алмый. Хакимият вәкилләреннән сорыйм, капиталь төзекләндерү вакытын үзгәртегез. Нәтиҗәдә Конституция судында Татарстанда күп фатирлы йортта капиталь ремонт уздыру турындагы законның берничә маддәсен, Татарстан хөкүмәтенең капиталь ремонт чиратын билгеләү тәртибе карарының кайбер пунктларын республика Конституциясына каршы килү-килмәвен тикшерделәр. Судьялар торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгыннан җавап алырга тырышты, кат-кат сораулар яуса да, нәтиҗә бирмәде. Чем все-таки руководствовался? Нәрсәгә нигезләнеп ремонт өчен чират билгеләү тәртибе кабул ителде. 1-нче һәм 10-нче, 10-нче һәм 20-нче критерийлары каян барлыкка килде? На сегодняшний день разработчики, они, к сожалению, уже не работают. Әңгәмә шактый дәвам итте, ничек кенә булмасын, эшкәлекләргә төшенеп бетә алмадылар, ләкин Любовь Емельяновна яшәгән йортта якын киләчәктә ремонт көтелмәвен хәбәр иттеләр. Можно сказать, что были выполнены работы на всех конструктивных элементах, которые есть в этом многоквартирном доме. 2 сәгать ярым барган утырышка бүген нокта куймадылар. Тагын бер айдан Татарстан Конституция суды үз карарын игълан итәчәк. Айзат Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.